2022 елның майында гомер бәйрәмендәге түгәрәк датаны билгеләп үткән юбиляр Фәрит Бикчәнтәев язгы айның үз икелесе булган 21 числосында, ә моңа өстәбәле икелене үз өчен алган 1962 елда дөньяга килгән. Мин юбиляр көн саен аяк атлаган бинага тапшырыбызның концепциясеннән чыгып, икенче бераз үзгә караш белдергән булдым. Һәм тамашачылар игътибарына Фәрит Бикчәнтәев режиссер буларак җитәкчелек иткән театрның беренче тапкыр ишекләрен ачкан мәлләрне күзәтергә мөмкинлек биргән тарихи уникаль видео кадрларын тәкъдим итәбез.